Узган ел Маяк кооперативы уңганнары өчен уңышларга бай ел булды. Хуҗалык җитәкчелегенең яңа технологиялар кертеп эш итүе, фермаларда күләмле реконструкция эшләре алып баруы, яңа техникалар сатып алуы, сыйфатлы продукция җитештерүгә өстенлек бирүе, әлбәттә, коллективның үз эшенә җаваплы каравы, тырышлыгы нәтиҗәсендә басучылык һәм терлекчелек тармаклары яхшы күрсәткечләр белән сөендерде. Моны үз чыгышында, отчет җыелышында төп отчет доклады белән чыгыш ясаучы Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, кооператив рәисе Җәмигънур Мөхтәров белдерде. Барлык сатылган продукцияларның өчен керемнәр хуҗалык буенча 62 миллионда 820 мең сум тәшкил итте. Шуңа инде 32 миллионда 291 меңе басучылыктан, 30 миллионда 530 меңе малчылыктан. Яисә инде безнең ике малчылыкта, басучылыкта почти бер тигез бара. Игенне сыйфатлы итеп сату, аның клейковинасы, бодайларның клейковинасы әйбәт булу аркасында растениеводство быел шыбатнамастан узып китте дип әйтәсе килә. 2019 елда хуҗалык инде 22 миллионда 290 мең сум саф табыш белән тамамладык. Рентабельность безнең 41%-ка килеп җитте. 2019 елда күп кенә төзелеш эшләре башкарылды. МТФда инде иске коровникка реконструкция эшләнде, үткәрелде. Ангар коровник, дайыр мисал, кармасет килде. Бу инде безнең соңгы елларда булай безнең учаклы строй кешеләре эшләнгән югые. Бик күп без кыска срокта гына без эшләр эшләп бетердек. Бу үз чиратында төзегән коровниклар, реконструкция безнең үзен аклады дип әйтәсе кирәк инде. Бу моның нигезе булып инде без менә шушы коровникка кергәч безнең поголовье малчылыкта 335 баш сыер, савым сыеры безнең бер артык сыер да юк. Наоборот, бер башка кәмрәктер дә соңгы вакытта сыерларны браковать иттек. Без былтырга караганда менә 300 тонна сөт артыграк саттык дип инде. Көн сайын без менә шушы фермага кергәч 1 тонна көн сайын плюсовый әйтәбез. Шул поголовье, шул сыер белән моның нигезе шушы иң беренче содержание коров, икенчесе кормление. Шулай инде техникага килгәндә яңа 2 чәчү комплексы алып кайттык бит инде. Аның хакы где-то 15 миллионга барып төште. Ул бик әйбәт комплекс. Технология хәзерге вакытта бит инде мондый технология кирәк, яңа технология белән эшләү кирәк, шунсыз продукция алып булмый. Шуңа күрә инде без бу комплексларны дөрес алганбыздыр дип әйтәсе килә инде. Ни өчен дигәндә, басучылыкта продукцияның күләме һәм сыйфаты безнең арттырылган. Без ул комплекслар белән булай культурасын чәчтек инде. Именно булай культурасына ставка ясаганбыз и шуның аркасында белән булай белән без дөрес направление алганбыз. Ни өчен дигәндә, белән 3 класс булай алып саталдык дип әйтәсе килә. Бу алган комплекслар үзләре оправдай иттеләр дип әйтәсе килә инде. Бөртекләрнең уңышы һәр гектардан 23,7 центнер булып, тула җыем 87,700 центнер тәшкил иткән. Малларны кышлату өчен һәр шартлы баш малга 59 центнер азык берәмлеге исәбеннән барлыгы 38 мең центнер азык әзерләнгән. Хуҗалык эшчәннәре мал санын 80 башка арттыруга ирешкән. 824 башка җиткән. Сөт җитештерү 14660 центнер булып, узган ел белән чагыштырганда 956 центнерга күбрәк. Һәр сыердан 5216 килограмм сөт савып, маллардан 604 грамм тәүлеклек артым алынган. Хуҗалык биләмә территориясендә барган төзекләндерү эшләреннән дә читтә калмый. 4 ел рәттән урындагы инициативаларны яклау программасында актив катнашып, финанс яктан спонсорлык ярдәм күрсәткән. Төп докладка кушылып, баш зоотехник Альбина Кашапова, баш бухгалтер Зөлфира Софиуллина отчет чорындагы эшкә нәтиҗә ясады һәм киләчәктә һәр тармакта җитештерүчәнлекне күтәрүгә перспектив планнарны барлады. Кооперативның баш икътисадчысы Зәбир Габдрахманов 2020 елга производство финанс планы белән таныштырды. Дөмей авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Руслан Басиков хуҗалык хезмәтчәннәренә авыр хезмәтләрендә уңышлар теләде.
Отчет җыелышында катнашучы район советы секретаре Игорь Никифоров районда эшләнгән һәм эшләнәсе эшләр белән таныштырды һәм алдынгы хезмәткәрләргә, машина белән сыер саву операторы Фәридә Насиповага, водитель Раил Баяновка, муниципаль район хакимиятенең механизатор Булат Әхмәтшинга, Артур Габдуллинга, район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын, истәлекле бүләкләрен тапшырды. Җыелышта җитәкчелек тарафыннан бер төркем алдынгылар акчалата премиялар белән, юбилярлар, бүләкләр белән тәбрикләнде. Алар хөрмәтенә авыл үзешчәннәренең моңлы җырлары яңгырады. Намуслы хезмәт юлы үткән водитель Раил Баянов хөрмәтләнеп, лаеклы ялга озатылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.